Чуварстан Республикасы Батыр районы Татар Сыгыты урта мәктәбенең икенче сыйныф укучысы Козлова София Муса Җәлил Дару. Кыз авырды. Тәне ут шикелле, сулыгып-сулыгып тибә йөрәге. Гаҗиз калды доктор, авыру кызга бер дару да файда бирмәде. Яткан чакта, авыру түшәгендә авыр тешләр белән саташып, ачылды да ишек. Юл киеменнән кайтып керде кызның атасы. Маңгаенда батыр яра эзе һәм билендә поход каешы. Еллар буе кызны зарыктырды шул атаның йөрәк сагышы. Таныш йөзне күреп кыз елмайды. Әти! диеп аңа үрелде. Шул төнне үк йөздән тире чыкты, кузу кайтты, тәне сүрелде. Гаҗәпләнмә, доктор, күреп кызның дару эчми кинәт савыгуын. Белмәдеңме, җирдә сөю дигән иң куәтле дәва барлыгын?